Зифа буйлы, нечкә билле, озын кара тылымлы. Аның килгәне шулпыларының шыңгылдавыннан ук ишетелеп тора. Күп кенә әсәрләрдә татар кызлары менә шулай сурәтләнә. Ә минем кулымда нәкъ менә шундый әсәрләрдә сурәтләнгән татар кызы Курчак. Менә шушындый матур, гаҗәеп искиткеч татар кызларын кул эшләре остасы Мөсәмирә Сәлиева ясый. Бүген Дөнья студиясендә ул кунакта. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр? Исәнмесез, Мөсәмирә апа? Исәнмесез. Менә мин сезне бик күптәннән беләм инде. Әле сез курчаклар ясый башлаган вакытлардан ук мин сезнең белән таныш. Мине беләсезме нәрсә гаҗәпләндерә? Сез бер урында гына таптанып тормыйсыз. Сез башта курчаклар ясадыгыз, аннары соң әкренләп сәйләннәрдән ясый башладыгыз, агачлар, кичкенә картиналар һәм әкренләп ул сәйләннәрдән бик зур картиналар, портретлар барлыкка килде. Сара Садыйкова портреты, Тукай портреты. Әйтегез әле, менә сезне Кулшариф мәчетеме? Сезне менә шушындый искиткеч кул эшләрен эшләргә нәрсә этәрә? Каян килеп чыкты кул эшләре белән шөгыльләнү дигән менә шушындый матур шөгылегез? Энҗе сеңлем, минем мәрхүмә әнием кул эшләре остасы иде. Ул Чүпрәл районының Искиш авылында матур кыз Назира булган, бик матур тегүче булган. Безнең әни ягыннан нәсел шул кул эшләре белән нәселдән килгәндер, шөгыль дип уйлыйм. Репрессированный нидә, Ташкентларда һәр берсе алар үлчәп тә тормыйлар, куеп карыйлар материалны, примеркага да ясамыйлар, күлмәк таман була китә. Журнал модалар кызыктырырлык әйбер эшләр алар. Менә нәселдән килгәндер, кискенә дә яратайдым кул эшләрен. Ә менә татар кызларын сез кайчан ясый башладыгыз? Татар кызларын мин ясый башладым. Колледжда эшләгән вакытта, Килиятта эшләгәндә, анда бит нинди матур кызлар йөриләр, матур татар кызлары йөриләр. Менә шуларга гашык булайдым, үземнән килеп сөйлидем әле мин. Нишләп мин егетләргә гашык булмыйм икән, кызларга гашык мин дип йөридем, шулай иттереп, үзем исем китеп, аларның матурлыкларын күреп, аларның әле авылдан киләләр, тылымнары чулпыгына такмаган булалар. Менә шуларга бик кызыгайдым мин улар. И менә шулай иттереп ясарга мөмкинлегем булды, теләгем булды инде. Ул бит әле курчакларның күлмәкләре дә менә шундый нечкә, нәзик итеп эшләнгән. Сез аларны бик матурлап үреп ясыйсыз бит ул күлмәкләрне. Ыргаклар белән үрелгән бит ул күлмәкләр. Менә буларның барсында сез ничек эшләп бетерәсез? Мин бик яратып эшләгәнгә күрә вакытны санамыйм. Телевизор караганда да ясыйм мин, кунакка барганда да ясыйм мин. Мин бит менә беләм, сезнең үзегез генә түгел, сез бөтен гаиләгез белән шөгыльләнәсез. Сез инде хәзер бөтен гаиләгез белән шушы кул эшләре белән сихерләнгән дип әйтик инде, әйеме? Әйе, балаларым да. Балаларым табиблар, алар кул эшен эшлиләр. Алтын белән чигә кызым, икенче кызым диләрем. Үзе спорт врач инде, табибы. Ул эшли бөтен кул эшен. Киявем дә шундый туры килде. Менә миңа тотынып булыша һәр вакытта. Иптәшем дә шуның белән шөгыльләнде хәзер. Ул да шулай. Эшли, булыша, агачларны ясаган вакытта кәүсәләрне ул ясый, бисерләрне үзем үрәм. Менә шулай эшлибез. Аныкларым да шулай, унышкым да шулай. Әйтегез әле, менә сезнең башта курчаклар турында сөйләшик инде. Менә бу курчаклар сезнең өегезгә барсаң, анда курчакларның исәбе-хисабы юк. Сез үзегез аларның санын беләсезме, юкмы? Юк. Ясауны гына беләм мин. Мин сата да белмим. Белмим мин. Сез аларны? Бүләк итәм бик каты күп. Күп бүләк итәм. Кая бардым, шунда курчак минем бүләк. Алалар инде, Аллага шөкер, рәхмәт әйтеп алалар. Менә бу курчаклар сезнең чит илләргә дә киткәне бармы? Күп, бик күп. Италиядә, Финляндиядә, Амстердамда, Америкада, бөтен илләргә таралган бу курчаклар. Минем курчакларым. Спасский ярмаркада беренче урынны бирделәр по номинациям кукол. Бу бит инде бик зур бәя дигәнсез. Шулайдыр инде. Мөсәмирә апа, инде менә хәзер курчаклардан сәйләннәргә күчик.
курчак бит инде ул кулга тотсаң күренә, ярар. Аны инде эшли башлагач, син аны чынлап та эшеңнең барлыкка килгәнен күрәсең. Ә менә сәйлән белән эшләгәндә бит син эшеңне эшләп бетермичә, аңлап та бетермәскә мөмкин. Нәрсә килеп чыга? Шулай шул. Мин художник түгел. Мин укытучы кеше, гомер буе укыттым. Рәсемне ясый да белми идем. Кеше битен ясый белмидем әле ул вакытта. Кечкенәдән бик тырыша идем, килеп чыкмый иде, бик кызыга иде инде мин аңа. Аннан соң тотындым сәйлән белән картиналар ясарга. Менә Алла Тәгалә дәрт бирәме. Эшлим, арыйм, ташлыйм, эшләмичә торам. Аннан ниндидер илһам килә, мин аны bir ayda зур картина эшләп бетергә булдыра алам. Илһам килә миңа нинди. Төшләр күрәм, шушы картиналарымны ясавын, Кыл Шәриф мәчетләрен ясаган төшемә Алла Тәгалә эчмә тәбә күрсәтте. Миңа шулай ясарга Алла Тәгалә биргәндер инде мөмкинлек. Куша торгандыр ул мине. Ә менә мин сезнең Сара Садыкова портретында күрдем, сәйләннәр белән эшләгән бик зур картиналар, әйме? Тукай портретында күрдем. Алар бит охшаган үзләренә. Менә үзләренә карабышым. Сара Садыкованың күзен, иреннәрен икенче кызым эшләде. Хайранга калырлык булды. Аның шундый таланты бар. Шундый таланты бар. Безнең нәселнең шулайдыр. Чөнки ыныгым минем хәзер архитектурныйга керде. Аның талантлы архитектор булачак дип әйтәләр инде аны. Менә. Күзен ясады, иренен ясады. Кечкенә ыныгым кем килеп керә, кулынан тота, дип күрсәтә, Сара Садыкова портретін алып киткән. Менә шулай булды. Кызым ясады, күзен, иренен, калганнарын мин ясадым. Мин әле хәтерлим, сез сәйләннәр белән картиналар ясый башлагач, әйме, сез әйткән идегез, мин хәтта күзлек кими башладым дип. Әйе, әле дә кимим. Демәк, бу кул эшләренең, сәйләннәрнең сезгә сихәте дә булган. Бик каты файдасы бар. Ниесен дисәгез, минем күзем күнгән эшләп тора гел, үзеннән үзе. Менә әйтәләр. Әгәр менә тамашачыларга тапшырсагыз, минем үтенечем булыр. Әйтегез, сез әйттерегез, яме. Менә шушы сәйлән белән эшләгәндә төрле төсләр, анысын күзнең бер туктаусыз эшләп торуы бик зур ярдәм бирә икән. Мин күзсез калам икән дип курыктым башта. Чиккәндә врачтан сорап, табибтан сорап бирдем. Әйтегез әле, күземне карагыз әле, миңа приговор бирәсезме хәзер дидем. Нинди приговор ди караганнан соң? Мен әйтәм, минем күзем күрмәс инде дәшә дидем мин. Юк ди, реабилитационный центрларда да бисер белән чигүне тәкъдим итәләр ди. Менә шуңа күрә мин хәзер күзлек бер дә кимим. Ул бисер инәсенең күзен күзләргә аны bir kimde булдыра алмый торгандыр дип әйтсәм инде алай ялгыш булыр. Ул инде вообще керә торган түгел. Соңгы вакытларда сез менә курчаклар белән эшләрне дә темалап эшли башладыгыз, әйбит. Аеруча Тукай темасына туктыйсыз. Ни өчен сез нәкъ менә Тукайга туктарга булдыгыз? Мин Чувашиядә Шыгырдан дигән авылда үстем тудым. Безнең Казан дигән сүз ул безгә изге булып тоела торган иде. Атнасына bir бирәләр җырларын, без радио алгычаннан китмейдик, җылап-җылап тыңлыйдык. Безгә менә шушы татарның сәнгате, татарның музыкасы, татарның йөрәгебезгә кирип калган. Тукайның моңнары, Тукайның шигырьләре, әни бик матур җырлый иде, Тукайның бишек җырларын җырлап. Шулай үскәнгә күрә гомерем буена мин Тукайга гашык. Менә хәзер шуларны эшләп утырган вакытта уйлап утырам. Кара әле, кайсы гына әсәрен алсаң да нинди тирән хисләр белән язылган. Бөтенесе дөрес бит. Дөрес бит. Менә җиктиреп парад Казанга киттем, туп-туры карап дигәне соңгы менә презентация ясап бетердем әле. Шуны эшләгәндә бөтен яшьлекләрем күз алдына килә. Казан дип хыяллана, Габдулла Тукай парад белән Казанга килсә, мин әниләрдән, әтиләрдән качып Казанга качып киттем беренче классны бетергәч. Беренче классны бетергәч? Беренче классны бетергәч җәйкене Казанга качып киттем, Казанны күрергә. Кая барып җиттегез? Минем апа тора иде Казанда. Казанда Чистопольский остановкасына барып җиттек. Шунда кадәр. Бер ай Бу 7 яшьлек, 8 яшьлек кыз бала. 8 яшьлек кыз бала качып китеп, шулай итеп мин килә сидим кызларга хәзер. Габдулла Тукай парад белән килгәндә яшьлек белән мин 7-8 яшьлек бала Казанга качып киттем, Казан күрергә дип. Казан күрергә дип. Артист булырга хыялландым. Бик
katı hayallandım. Zeki Nuri'ye da bardım. Mahmut Hüseyin bile de tanıştım. No, öyleydim. Bütün kişiler matur minni gemsiz iken meni artist kalmaslar indi diye turgan edim. Enetiginde men sizge alıp geldim hele. Biyip çıkan nide bulunlarda. Tukayını Fotoğrafya. uylap. Tukay turunda hayallanıp. Gımırım boyu benim hayalim Tukay buldu. Менә безнең монда тамашачыларга без аны күрсәтәбез, әйме? Фатыйма белән Сандугач Әйе. шигыре буенча да бар безнең, әйбет. Әйе. Ә ни өчен Фатыйма белән Сандугачка тукталырга булдыгыз? Менә Тукайның гомер буе ятим булып тилмереп, әти-әнисез үскәнне йөрәгемә чыгып калган җәллим мин биксене. Менә шушыны укымакта җылый-җылый укыдым. Син нишләп син сайрамыйсың дип Фатыйма әйтә, җиле яна утырганда. Нишләп ашаргаң да бар, içergen de var. Нишләп сайрымсың мен ди, минем урманда ашарга тагы күп ди. Минем анда эч балам калды, ятим ди. Менә минем калды, дустым калды ди. Сагына ул, саргая ул ди. Мин шуңа күрә ашый да алмыйм, эчә дә алмыйм ди, сайрый да алмыйм ди. Аннан соң әйтә Фатыйма, җибәр мине урманга ди, балаларым янына, ятим балалар янына ди. Аннан соң Фатыйма кичек ашада җибәрә. Өтсин син, бар син, балаларыңны тиз ычып барышатландыр ди. Менә шуннан мин шигәргә уйладым. Мин аны шигәрмен дәле, картинасын да ясармын. Тизрәк презентациягә өлгерттем дип, менә шушыны ясадым мин. Сәмир апа, менә әгәр дә балалар бакчасына алып барып сезне шушы композициягыз белән балаларга шушы шигырьне сөйләтсәң, балаларның һәрберсе дә Тукай иҗатына гашык булырды. Мин үзем авызымны ачып тыңлап утырам сезнең менә бу сөйләгәннәрегезгә. Гаҗәеп кешесез. Менә тагын бер композициягызга туктыйк әле. Сез бит балачакта бездә бик яратып укыйдыр идек ул Таз шигырен, әйме? Аның буенча да ясагансыз. Шул Таздагы һәрбер курчакка карап тордым әле менә тапшыруга әзерләнгәндә. Аларның һәрберсенең йөзендәге мимикасы, әйме? Ул ничектер менә шушы композициядә шушы балага, теге камчы белән кыйнала торган балага, талчыбыгы белән кыйнала торган балага туры килеп тора. Кемдер аны кызганып карый, кемдер аны күлемсерәп, мыскыллап карый, кемдер миңа да шушылай эләкмәсә ярар иде диеп карый. Ул курчакларны ничек каян табып бетердеге шулай туры китереп? Мин ул курчакларны минем кызым үземә шагандыр инде, Ленинградка барып, фарфоровый заводка барып, шушы курчакларны ясарга өйрәнергә бер сутка утыра цехта директор белән сөйләшеп. Аннан соң шушы курчакларны ясатып, аның нигенә, гәүдәсен генә шуларны алып кайта кызым диләрем. Мин аларны шул үземә ничек кирәк, менә шулай итеп лепит итәм инде ясыйм. Бәйләвен, ясавын, түбәтәйләрен, үзгәләтләрен, күзләрен, ничек ниләрен, аларны шулай итеп ясыйбыз инде без кызым белән. Сез курчакларның йөзләрен үзегез ясыйсыз булып. Өйрәндек, американский пластилин белән ясарга өйрәндек. Ә мин аларны карыйм да уйлыйм, ничек шундый курчакларны табып була сатудан дип. Менә бит хикмәт нәрсәдә икән. Алайса сезнең гаиләдә, менә минем күз аллавымча, сез һәр көнне алар эштән кайткач кич белән җыелып, кул эшләре белән шөгыльләнәсез. Шулай булып чыга. Әйе, буш вакытта шөгыльләнәбез шул. Тугайның шигырьләрен, анагым укый иде әле. Хәзер компьютерга ябышты, укымый бит күп шигырьләрен белә татарча. Тау башында салынгандыр безнең авыл, бер чишмә бар дип сөйләп җибәрә инде ятыла шул саты. Авыл дип итә инде, өйрәнә. Менә шулай Тукай шигырьләрен яраталар. Бу сезнең дә алар күңеленә салган хезмәтегез бит инде, Сәмир апа. Сәмир апа, әйтегез әле, менә нинди генә зур чаралар булмасын, сез һәрбер җирдә анда оештырыла торган күргәзмәләрдә катнашасыз. Сез бер күргәзмәдән дә калмыйсыз бугай, әйме? Калабыз инде, чакырсалар барабыз шатланып, чакырмаганда нишләп чакырмадылар икән дип кайгырып утырабыз. Ләкин мин сезне бик еш күрәм күргәзмәләрдә. Менә бар итәбез инде. Тагын бит әле сезнең каядыр чит яклар җирләргә дә барган вакытларыгыз бар күргәзмәләргә, әйме? Кайларга барганыгыз бар? Сөйләгез әле шулар. Нидә Сембер шәһәрендә яңа төзелгән дворецта чакырдылар. Анда бик зур күзгәрмә ишетеп кайттык, шунда булдык. Аннан соң алып киттеләр безнең әйберләрне. Италиягә да алып киттеләр. Анда да бар. Анда без нидә Палатремешелдә торабыз, нидә Мустафаевта.
Nuriyem de işte. Bizim evlerini alıp giderler. Üzümüz barmağında, mene şunda alıp giderler. Anasın gide kaytarıp bireler indi. Şidilleri. Şulay sizin mine bu hizmetleriniz Tukay Müzeyinde da biteli bik uzak kına oturdu şulay mı? 8 aytırdı. 8 aytırdı da, ondan soň şunday Qozan halkına көрсәтәсimiz kildi. Üzümüz yeri yarıp bittik. Yarak bit yerige, bir yarak. Neçəşər 100 kilometr barıga gerek. Baba ni Qozan halkına көрсәтәsi kildi şol. Mında bir edi. Müsemir apa, aytınız hele, mine sizin bu işlerinizni ko'rib, meni de öğretiniz hele deyip soragan kişiler var mı? Siz master klasslar ötkəresizmi? Bir ütkərgənim yok. No, mene koya baram. Şemerden de balam indi men köre açtırı sanatı tigi vaqtada siz saltırtgandayın deydi men. Mene andağı palatadağı bütün şemerden de kelgen liçi çitken kişiler menden beksinler iretem bütün işin. Köbesin ağaç yasarga iretem. Ağaç yasarga iretem. İretem kişilerini iretem. Alayın kızını tutturmayayım. Çünkü bir kişi yasap gitken idi şemerden de mene şuşa anini koyunna bir koyunna böyle gidip kaldırgan idi. Men anna körüp tenim de tin bulmadı, yıkım da yıkı bulmadı. Et sütka yıklay almadım kürüyet. Niçik asılar iken bana deyip. Siz şulay öğrendiniz. İyi, niçik asılar iken bana deyip. Tinne yıklanıp uyanıp gitem de ol provalı kıgan isi kıteler iken o provadaga ol bistirlerine deyip de hıyarlandım. Ondan soň işittim bir hatının semya bir yas iken. Şunda barıp sıradım, iretti, kürsetti. Dal şiretmediler. Kürsetti yaprağını yasarga. Rahmet bik zor. Ondan bir iki ay ötkenden soň kunakka bardım tuğanıma. Ol Meskövden qaytkan benim tuğanımның kızı bolup çıktı. Meskövden qaytkan. Ol bütün kurslarını bitirgen. Ol iretti meni. Bik ısta. Xuday yolunu açkan iyi mi? Xuday yolunu açtı. 4 infarkt kötürgen. Yep geç kız bala. Mene şularını. Ol menden de katı ısta bala. Meskövde yaşayıp. Şulay qaytıp irete meni. Anan irenem. Müsemir apa, nende hıyalınız var? Mine siz hıyallı kişi, hıyalsız yaşayamaz. Benim hıyallarım zor. Hıyalim var idi at yasarga, atlar yasarga, paratını yasar için. Onu irendim. Mene şu şeyli bir çıkım irettim Meskövden qaytıp. Onu nerseden yasarga? Jınnan. Kijitikler yasan ki var ya gitip qaytıp atlar yasayım. Mine bitmiş. Mene körürsüz el alabilirse paratının iyinde mene şu şey işte zul yasagan mene prezentasiya benim hazır. Mında alıp gelirlik de tügül ol. Onu şu только выставкадагына көрсөтүрлүк болайын дол. Müsemir apa, mine şu bu eybirler barsısı da ult tarihka kirip kalırlık muzey eksponatına evrilik eybirler iyi mi? Siz alarını kileşekte nerse işletir ediniz? Men alarını nerse işletir edim indi. Mene niçik dip edim indi. Aytsaң скромный болmayın dol eme. Bittinnesin pensiyaga alıngan eybirler bitindi bolar emi. Men bit зарплатага işlep yatmayım. Ay eğer satıp alırga mümkün bolsa Tatarstan'ın baylığı vardır indi. Onu ellendi kişi beyesi tügül için dol. Alsalar bir şartlık bulur idi. Müzika birer müzika. Bizden için zor şartlık bulur idi. Mine için Tatarstan'da kalıp şuşa balalarga terbiye verirlik. Ol bit balalar kongreska birsinden alıp bardım. Balaların alıp kelgenleri yanımdan gitmeler. Kongres başlangıç baskanlar idi şu balalar imi. Tutup da karıylar da balalarını gat terbiye verirlik. Zor eybirler olur idi. Tağı da yası biz elimiz ölüp gitmesek. Yası başlayan eybirlerim tağı var. Avıl temasına. Tukay'ın içi Şerif abıstay işe götüründe tuğup kaldırganları. Kiçik başlayan yasamam. Onu yasayalım. Kişi başı kiçikini göz aldıma gidir almam. Onu yasayalım. Müsemir apa, kol işleri bilen şıgıllanırga tilewşi hanımlarga, hatan kızlarımızga en birinci nindi kengeş verir ediniz? Hizmet bulgan kişi şiirni de yarata, jırni da yarata. İşlep oturam, matur jırlamasam da kiringine jırlap oturam. İsket çirip, şiirler üzünden üzü irenile. Mine, üzünden üzü. Üzünden üzü hıyalıyım indi çirep oturasın tağın lezzet alasın. Hizmet bilen yaşayan kişiye aldakçı da bulmay. Eşek kişi de bulmay. Dostların kim? Metem kurşaklarım Allah'a şükür sirdesiyle bula Allah'tan çıkmayı. Müsemir apa,
Менә шундый матур әңгәмәгез, эшкерсез әңгәмәгез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Без сезгә уңышлар телибез. Әле соңгы очрашуыбыз булмасын. Яңадан яңа матур менә курчакларыгыз, картиналарыгыз, композицияларыгыз барлыкка килгәннән соң без әле сезнең белән алга таба тагын да очрашырбыз дигән өмет белән Амин. саулашабыз. Амин, рәхмәт. Гомерләр булсын, исәнлек булсын, барыбызга да исәнлек, саулык булсын. Һәрбер кешегә. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта кул эшләре остасы Мөсәмирә Сәлиева иде. Сезгә дә, Мөсәмирә апага да зур уңышлар теләп, саубуллашабыз. Бүген әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр.